Сиңа миннән хәбәр китерсәләр, ул йығылган арып дисәләр, син ышанма, бәгърем, мондый сүзне дуслар әйтмәс якын итсәләр. Сиңа миннән хәбәр китерсәләр, алыштырган илен дисәләр, син ышанма, бәгърем, мондый сүзне дуслар әйтмәс мине сөйсәләр. Нигәдер Мусаның соңгы вакытта хатлары юк. Шулпанда әти нигә открыткалар җибәрмәй, я үзе ник кайтмый ди. Нәрсә булды, Муса? Син яраландыңмы? Әллә язарга мөмкинлегең юкмы? Әллә юк. Баш исән сау булса, син ничек булса да хәбәр җибәрми калмас идең. Димәк, нидер булган. Яралы булсаң төзәлерсең, гарип булсаң да курыкмыйм, тик исән генә бул. Почтальонны күргән сайын йөрәгем жу итеп китә. Өч почмаклы кайгы кәгазе генә килә күрмәсен. Барысына да түзәрбез. Тик исән генә бул. Әгәр дә синең үлемең кирәк икән ватан өчен сугышта, һәм ватан өчен үзең теләп кабул иткән бу данлы үлем картлык көннәреңә кадәр булган 30-40 еллык тыныч хезмәттә үткән гомереңне каплый ала икән, ягъни әһәмияте белән аңа тиң икән, мин иртә һәлак булдым дип кайгырырга һичбер сәбәп юк. Минем җаным барлык кыенлыкларга да, барлык газапларга һәм җәзаларга да түзә алачак. Әмма 8 январда кич белән Чулпанны соңгы тапкыр күрдем дигән уй белән һич ничек тә килешә алмай. Күңелем бөтен кеше белән моңа каршы күтәрелә. Чулпанымны мин шул кадәр көчле яратам, бу ярату барлык үлемнәрдән дә көчлерәк. Я хуш, сөеклем, җиңүгә кадәр, Муса.